Банка. Бүгін біздің бейрем халықара банка күні. Банка? Біз әлеге бейремге сені шақырға болдық. Рахмет. Мен банкаларны яратам шулай. Ул минем шундый теге яшерен минем хоббим. Хатırlыйсыңбы теге шәһәргә килгәндә Казанга әниләр тияп җибәрәләр. Аннары әйтәләр. Банкны алып кайт. Банкны алып кайтмасаң килеп тә кермә дип мәне әйтә. Менә банка үз тормышында күп ташыган кеше җегет Җәмил. Җәмил, сәлам. Хәлләр ничек? Әй, сәмс. Хәлләр яхшы? Сездә ничек? Яхшы. Дөресен әйткәндә, Илгиз Шәһрәзиев килә дигәч, ул монда безнең башка алып барчы булырга тиеш. Без бит танышмадык. Үзе турында сөйләмәде, бәлки аны белмәүчеләр бардыр. Ник? Сез хәзер мине үп кәләтәсез, ничек мине белмәүчеләр бар. Минем исемем Илгиз, мин җырчы. Бәт. Шул. Илгиз абый синең пәкең юкмы әллә? Нишләп бар? Сакал үсеш? Беләсеңме, Җәмил, менә бер 20 яшьтән соң ул да сине үсә башлаячак. Минем балачак бик күңелле узды. Мин Шалы шәһәреннән. Минем сезгә кыска итеп кенә аңлатасым килә. Мин үзем Шалыдан, тик Шалының шәһәреннән түгел, мин Шалының әзрәкне кырында үстек. Минем әтием Заводлар тирәсендә. Заводлар тирәсендә. Мин дөресен әйткәндә мин кара чәчле идем. Минем әтием военный пожарный, аның анда служебный квартира, хәрби фатир бар иде. Шунда мин үстем. Нинди вакыйгалар? Без берсендә печән искертне яндырдык. Так, монда теге. Хәзер Гәрдәле авылы, Тукай районы Гәрдәле авылы. Гәрдәле авылына сәлам. Гәрдә нәрсә ул Гәрдә? Белмим, Гәрдәле. Авылның Гәрдәләр бар. Ни өчен гәрдәле? Ну, Гәрдәле Гәрдәләр бар, әйме? Хәзер Гәрдәле авылы кешеләре мине гомумән сөймәячәкләр. Юк, монда мин хәзер беләсезме, шуны әйтергә тиеш булам. Хәзер Гәрдәле авылында яшәүче халык, искиткеч халык беләчәкләр кем? 2001 елда ул искертне яндырган. Авыл хуҗалыгы. Бик зур трагедия булган кебек. Ул авыл өчен инде булгандыр инде. Кышка бит инде ризык калмый. Калмый. Бу бит инде пожарная часть. Пожарная часть. Аскы 2 этажы пожарная часть, өске 2 этажы яшьләр яши иде. Яшь гаиләләр. Мин инде шул яшь гаиләләр арасында минем әтием яшь гаилә иде ул вакытта. Күз алдына китерәм. Теге монда звонок шалтыраталар. Монда янгын чыкты. Янгын чыкты һәм монда сез киенәсез. Тегендә труба тора шундый. Сез трубага килеп. Без гомумән анда яшәүче балалар, анда бер 5-6 гаилә, шуларның балалары без бергә үстек. Без курыкмыйдык учак белән уйнарга. Чөнки янгын сөндерүчеләр безнең әтиләребез аста гына эшлиләр. Гәрдәле авылы. Без яз сайын, менә яз көне кар китә, үләннәр кар ри. Һәм үләннәр кипкәч без алар яндыра идек. Белмим, хәзер балаларның белән шөгыльләнәме? Без бизрек яндыра идек аларны. Сорап карагыз. Сез яндырасызмы хәзер үләннәрне? Балалар. Юк, яндырмыйбыз. Нишләп? Кисеп алабыз. Менә сезнең балачак бик күңелле булмаган шул, беләсезме? Без яндыра идек, без карый идек, ничек яна. Әле аңа Учак кынамы? Яна ичмәде. Ну безнең учак бик зур иде, шулай итеп китә иде бөтен нигә. Безнең дә кичкенә түгел. Әйе. Шулай итеп без мендек тау башына. Юк, без тауның итәгеннән башладык, теге яндырабыз. Бара-бара да сүнә инде, бара-бара сүнә. Бик тауга менеп бер яндырдым, әйе. Ул инде искертләргә китте ялкыны. Әйе. Шулай итеп менә без теге учак менә сүнә инде ул, безнең таң кабызабыз. Biz үзебезчә, юк беләсезме, Рүзәл, үз максатыбызга баргансыз. Безнең максат яңа килеп, яңа үсәсе үләннәргә ярдәм итү иде, беләсезме? Изге ният булган иде. Әйе, безнең изге ният иде. Без аларга урын әзерлидек.
Булар күлгә Әверелгәч? Күлгә Бин әверелеп җиргә Актугал яталар инеме? да инде һәм тагын ни була? Бер төрле удобрение, Ашлама. ашлама, әйе. Кошама. Шулай итеп, менде дә инде скирткә ләгә башлады инде әкренләп. Без Тау инде башында скрит идем инде. тау башында скирт иде, әйе. Зур. Ул анда нишләптер, мин белек чактан бирле хәтерлим, ул анда бер 10 еллар буе шунда ул скирт тора иде, әйе. Инде Сез тагын инде ул безне көткән күрәсең. Үзенең язмышы шул булгандыр инде ул скиртның. Яндыра башлаганда максат әйтәм бит инде шул шашлык. Шүреп. Юк, Шунда яшеренгән анда бәлки инде шибиләр пешеп. юк. Юк, безнең максат шул үлән яңа килеп үсүче яшел үләннәргә ярдәм Ярдәм итү. итәргә. Без аны башта сүндерергә тырыштык. Тик беләсең, без анда бар идем минем апам, Руфина сообщниклар, һәм Эльвира исемле минем дустым. Син Хәзер дә атаман, без син аның белән- атаман. Юк, атаман безнең апа иде, чөнки ул бездән 2 яшькә зур иде. Менә без апа белән без барыбыз да сүндерә башладык. Без Ничек сүндерә башласыз? Тулаймы? Так, нәрсә белән Сүндерә сүндергән? әле. Әйе. Кыскасы, янып киткәч, менә мин бер мәлне карасам, мин үзем генә сүндерәм икән. Әлеге учакны. Без аны нәрсә белән Анда сүндергәнбез кызларга инде? бәлки Анда- уңайсызрак булгандыр сүндерү. Юк, беләсеңме, мин борылып карасам, тегендә таудан 2 точка чабып бара. Инде озак чапканнар алар. Мин бит сүндерәм. Тотынулар арасында. Ничек сүндерәсез? Яна башлаган Ошибка. шәннәрне умырып алып, мин кырга Ашый куймакчы идем. Ашый. Бәлки. Шуннан соң мин огненный рыжий. Режим булып калдым, әйе. Әйе, аннары. Аннары инде мин карасам аска тау итәгеннән еракта 2 точка. 2 точка. Ул Берсе точка, берсе тер. әйбәтләп карасам, ул минем апа белән Эльвира чабып бара икән. Руфи, кем әле исеме? Руфина. Руфина. Руфина, әйе. Мин инде аңладым. Әлеге situationда мин only alone ялгызы, япа-ялгызы. Шуннан соң миңа да кызык булып китте. Аннан аска таба шабып төшергән. Шауып төшергән. Әйе. Бер заман тегендә 2 точка шаба. Куып тотасың. Алар һаман точка. Алар һаман Мин йөгереп киттем. артыңа карыйсың. Беләсеңме, артыма карарга бик куркыныч иде, чөнки ул инде менә Чөнки артыңа карама. артыңа карама, әйе. Сен нидер җырда булырга тиеш шундый сүз. Минем бер җырым бар шунда. Да? Әйе. Менә бит. Әгәр дә артыңа карама, тыр бас алга, кулыңны күтәр. Булар Илгиз Шахразиевның 80% җырларында булырга тиеш. Әйе. Кыскасы, вакыты җиткәч, Сана барасың, зур Илгиз Шахразиев булгач, кыскасы дип әйткән. Эш. Сана барасың әле. Саныймый. кыскасы, 4. минем Кыскасы. безнең пожарный частьтан машина Килде. кузгалды. Без инде кайтып кирдек, әйе. Кайтып кирдек, кузгалды машина һәм шунда Сез- тау башына китте. Без тиз генә өйләребезгә качыштык. Эльвира үзенең өенә, мин инде апа белән үземнең өебезгә. Нитәбез инде менә ишеттек, машина китеп барды. Аннан соң тәрәзәдән карыйбыз. Әйе, тәрәзәдән карыйбыз, анда сүндерәләр. Ну, Сүгенәләр. сүгенәләр дә инде ерак булгач безгә ишетелми. Нәтиҗә. Илгиз Шахразиев кичкенәдән үк яндыра башлаган инде ул. Яндыра башлаган. Без бу видео язманы бу чыгарылыш чыккач әниеңнең контактына җибәрербез. Юк, әнигә түгел, миңа калса Әтигә, без моны сразу әтигә. Юк, Без моны Гәрдәле авыл хуҗалыгына җибәргән тиешбез. рәхмәт сиңа, рәхмәт. Сезгә рәхмәт. Банка. Без сиңа хәзер төрле Фотолар җибәрәбез. фотолар җибәрәбез. Алар син белгән кешеләрдер дип ышанып калабыз. Без аларның йөзләрен үзгәрттек, хатын-кыз ясадык, бала ясадык, мала ясадык, кыз ясадык. Һәм инде син аларның кем икәнен белергә тиеш буласың. Мин беләм, менә бу аңлашырга тиеш.
Бу жеңіл. Буларга тиеш. Әгәр дә бернинди подсказкалар кирәк булса, без сиңа берничә подсказка бирә алабыз. Мен бу кешене беләм. Әйе. Бу Мөнир дустыбыз Рахмаев. Шулаймы? Мөнир Рахмаев. Юкмы? Тукта, син Юк, бу бер актермы бу? Син тешләренә карап фикер итәсең, әйме хәзер? Бу җырчы, Мөнир кебек җырчы, шулай ук эшләпәләр кияргә ярата, Мөнир кебек. Ләкин Ләкин ул татар телен беләдер дип белмим. Әйбәтләп кара, әйбәтләп. Майкл Джексон? Якын. Джордж Джексон. Якын. Бик якын. Ул менә Джордж Майкл Джексоннан. Джордж Клуни. Майкл Джексон. Яна. Юк. Яна. Майкл Джексон аның өчен аңа охшарга тырышып. Бу ни? Кем әле ул? Буни. Мунир. Юк, Буни. Саныйбыз. Нәрсә артка табаш теле? саныйбыз. Бу теге җырда. 3 секунд. Бруно Марс. Бруно Марс. Кирәк бит, Мөнир Рахмаевка да охшаган бу. Охшаган. Әйдә татарлар белән. Әйдә итәбез, алайса. Әйдә киттек, әйдә. Әйе, менә. Әйдә үзебезнең авылыбызга күчергән бит. Үзебезнең Читау кешеләрен белмим. Бу безнең авыл түгел инде, сезнең гәрдәле түгел. Пәрдәле. Ләкин шулай ук. Так. Үзебезнең тирәдә йөреше. Илгиз абай булды, саныйбыз. Бу хәзерге яшь кешеме, яисә Хәзерге яшь кеше. Татар җегете. Җегете. Так. Зурайтып кара Мен белән. бит инде. Чәчләрен алып. Әйе, саныйбыз. Юк, 5 секунд. Юк, әйдә үзем саныйм. Әйдә. 5 4 3 2 1. Все, җиңелдем. Син бит үзеңне батырасың. Зурайтып кара да менә булай, зурайтып кара. Менә шулай зурайтып. Зурайтып. Төшенә что ли карарга? Юк инде менә. Мин зурайтып шулай зурайтып кара. Belki İlgiz abinin zuraytılmıyordur. Бу шәһәр. Та-та-та-та. Мин что ли? Юк инде. Бу шәһәр тормышны Аннары кайната. нәрсә? Бу шәһәргә. Анда Ильяс Гафаров анда бар. Әйе. Ильяс Гафаров Әйе. ни бу? Киттаннан шундый шибәрдә булырга мөмкинме Ильяс Гафаров? Менә бит кеше Ошаган? Әйе, ошаган. Булды, таптым, ниттем. бер ялгыш. Әлегә Бер ялгыш синдә бар. ярар. Инде ялгышырга ярамый. Җырчы шулай ук. Бәлки бу күзләре зәңгәрме? Шундый күзләре шундый. Бу егет кешеме? Инде әлбәттә. Группалар безнең бик күп түгел инде. Бәлки аскердер бу. Бу безнекеләр түгел, бу Ерак Британия якларыннан. Ерак Британиянең группаларын. İlgiz abay. Әйдәгез подсказкалар әйтегез. Әйдәгез подсказкалар. Belki Группа дидегез. Группа бу подсказка күптән түгел 2019-да аның альбомы чыккан иде һәм алар аны Алар аны Җырладылар. ялгышмасам Иорданиядә төшергәннәр һәм шунда язылган, анда гарәп сүзләре белән альбомы да. кем әле ул теге One Republicның кешесе түгелме? Якын менә One Republic һәм One Republic. Юк, One Republic һәм аларны һәрвакыт чагыштыралар. One Republic. Coldplay. Әйе. Булды. Рәхмәт, бик зур. Мин җиңдем. Исемен белмисең инде аңлаучы. Юк, исемен белмим. Крис Мартин аның исеме. Крис Ну, Мартин. теге Крис. Әйе. Без аның белән сирәк аралашабыз. Әйе. Теге соңгы арада язын иде. Белмим инде. Монсы да татар кешесе. kim iken bu? Бу улыма ошаганмын, беләсезме? Хаким улым минем бар. Бу мин, ну эшләпә әлбәттә минеке түгел. Аны фон бу минем клиптан. Сурәт. Яңгыр. Ява яңгыр Ява яңгыр җырынан. җырынан. Әйе, дөрес. Соңгы бирем. Монсын белмәскә тиеш инде бу. Шуңа расчет бит инде безнең, әйме? Монда подсказкалар бирергә ярамый минемчә. Бу Подсказка? безнең авылдан бу. Юк, безнекеннән түгел. Күрше авыл. Uşağı. Гәрдәлдән. Бәлки бу Пәрдәләдән. Рианадыр.
Дөрес. Юк, беренче уй Мунир Рахмаев иде. Риана. Әйе. Әйе, бу дөрес. Ага. Бу дөрес җавап. Безнең банка шул килеш кала. Анда не ишен? Ниләр иде? Җавазлар бар иде, әгәр син дөрес эшләмәгән булсаң, дөрес үтәмәгән булсаң. Рәхмәт, афәрин. Шәп, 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 шәп. Банка. Илгиз, безнең киләсе тур атала кастинг. Индийский фильм. Хит киносына кастинг дип атала. Без ике режиссер, ну продюсер. Ага. Бик сәләтле Мин җегет. кастинг. Бик Да, утырам. сез кастинг. Сезгә хәзер ятырга кирәк булачак. Илгиз Шәхмәзиевка шулай әйтермен дип уйламаган иде. Мин кайсы якка ятырга Мин тиеш? ишем Мин түгел. битендә биттем, мин тегендә карарга Әйе, куштым сезгә. әйе. Так, Ярый, безнеке түгел. так. Син кайчандыр бик мәшһүр булган һинд җырчысы һәм киноларда төшкәнсең. Аннары сиңа сакал чыккан. Һәм син моны көзгедән күргәч, ул тиз чыккан бер йоклагач, һәм син моны моңсуланып җырлап ятасың. Просто җырлап ятасың. Сакалым турында. Сакал турында һинд телендә җыр. 1, 2, 3. Ай, сакалҗан, о сакал, үстеҗан, сакала, Әлеге җырда ул үзенең сакалы турында җырлый. Аның үсү сәбәбе сакали Гармоннар. сакалаша, кырырга кирәк и сакала, сакали сакала, сакал. Үсте. Булды. Рәхмәт. Киләсе ситуация син бер кыз белән саубулашасың, аерылышасың. Һәм без сиңа сүзләр кыстырачакбыз, син аларны кулланырга тиеш. Мин аерылышам. Әйе. Минем хәтта музыка әзер. Берекеш. Индира. Булды. Сине хәтта Васька да яратмый иде. Мин белмим, сен ошатмыйдың, сен белән урамга чыкмыйдың. Фен. Һәм син миңа фенны бирмисең, үзеңнең феныңны бирмисең. Мин ваннадан чыгам, минем башым юеш, син тимә, бу минем фен. Машина. Һәм минем машинамны да син үзеңнең исемеңә яздырган идең. Алганда мин сиңа кала машина. Альфред абый. Альфред абый туалетта еп яшь иде берсендә. Һәм мин Альфред абыйга мен әйтәйдем, ала ярамый бит инде Альфред абый туалет бит инде ярамый анда ашарга, мин берекчеттән бери беләйдем. Мин аңа әйтмәдем бу сүзне. Син әйттең Альфред абыйга. Андый туры сүзләр әйтергә ярамый. Ул минем абый. Син Альфред абыйга андый сүзләр әйтергә тиеш түгел. Синең уң колагың. Синең уң колагың тырпайып тора. Һәм син миңа караганда, мин синең колагыңа карап торасым килә. Равномерно булырга тиештер дип уйлыйм мин. Индира. Өстәл. Өстәлне мин үзем ясадым. Син аны сүртмисең. Урындык. Урындыкны сүртергә кирәкми. Син сүртәсең дә анда юеш кала. Мин утырам. Һәм иң зур сәбәп ни өчен без аерылышабыз, ул Иң зур сәбәп ни өчен без аерылышабыз, Индира. Ул син тырнак ашыйсың. Һәм иң куркынычы үзенекен түгел, минекен дә һәм этнекен дә. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт, булды. Без сине котлыйбыз. Рәхмәт бик зур. Дуслар, безнең белән бүген Булды, гафу ит. Минемчә бу тапшыруны бер психолог караса, безгә
Безгә диагноз куйды күптән инде, әйме? Димәк, дуслар, бездә бүген кунакта Илгиз Шәһразиев булды. Дуслар, Шаян ТВ-ны карагыз, лайклар куйгыз, комментарийлар языгыз. Барыр моңсу күзләр белән әйтте. Ярый, дуслар, киләсе очрашуларга кадәр.